Барыгызга да койнар сәлем. Бу музыкаль коймак хит барады. Сезне мин Ләйсән Гимаева сәламлыйм. Күңелле яңа ел бәйрәмнәре артта калды, ә менә җыелган килокалориялар саубуллашырга ашыкмый. Җырчылар фигураларын ничек саклый? Кайсы кышкы спорт төрләре белән яратып шөгыльләнәләр? Кем атна сайын чаңгыда җилдерә? Кем улын хоккейга йөртә? Ә кем бөтенләй спорт яратмый? Барлык сорауларга җавап алдагы минутларда. Кызгалдык. Хит-парадка бүген җырчы Әлфинә Әсхәмова старт бирә. Әлфинә ханым темага карата «Мин спорт белән шөгыльләнмим» диде. Җырчының позициясын сезгә дә менә җиткердек. Нидер уйлап чыгарып, фантазиягә бирелеп тормыйк. Иң яхшысы Әлфинә Әсхәмованың «Ак төннәр» исемле җырына күчик. Карыйбыз. Tumanlardan күзләдем, кара төндә шәүләңә байладым, ак төндә сүндердем шәмнәрем. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, әзермен мин сүзсез эрергә. Узак көттек без бу очрашуны, алдан белеп булмый бит язмышны. Ак төн җиргә канатларын җәйде, ике койнар йөрәк кавышты. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Яңадан кабатлыйм, кара сөрмә торкан ак төнем дип, син генә бит эзләп яраттың. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Ул ак төннәрем тумаслык төннәр, булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Музыкаль марафонны алга таба дәвам итәбез. 9нчы позициядә Тормыш җилләре исемле җыры белән Иркә. Иркә әллә ни яратып спорт белән шөгыльләнәм дип әйтә алмый. Шулай да быел бер мәртәбә чаңгыга басырга вакыт тапкан.
гаиләсе белән табигатькә хозурланып, кышкы тынлыкка бирелеп, сәламәтлекне ныгытып кайтканнар. Иркә турында сөйләдек, хәзер рәхим итеп үзен карагыз. Сигезенче позицияда Алина Әхмәтшина. Алина сноубордка басырга хыяллана, әмма һаман тауларга барып җитә алмый икән. Шуңа әлеге барлык кышкы спорт төрләреннән тимер аякны сайлый. Мин ичмасам тимер аякта басып тора алам ди. Чаңгыда җырчы йөри белми, мәктәп елларында бер егылып кулын авырттырган. Шана Алинаны шулай кызыксындырмый икән. Алина Әхмәтшина хит парадны дәвам иттерә. Кыш айларында төшерелгән клибын тәкъдим итә. Урамда йөримін мен, урамда йөримін дә мин, берәүне күзләп
Менә Зәйнәп апа үзе дә. Зәйнәп апа, ничек хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызына һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмимен, серләремне серләшмимен, күрешкәч эндәшмимен. Хотели снять что-то. Спасибо большое тебе, поезд. Если могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермимен, үзенә сиздермимен дә үземнән биздермимен. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермимен. Это мое платье. Ты умеешь галстук завязывать? Үзенә сиздермимен дә үземнән биздермимен. Лина объясняет про какой-то момент. Какой момент? Ялындырмый сөймейләр, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әле, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әле. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Анастасия Макарованың спортка вакыты юк икән. Бүтән көннәре иҗат эшләре белән уза икән. Беренчедән шушы араларда гына җырчы яңа клибын чыгарды. Монтажны контрольдә тоту аяк-кулларын бәйләп торган икән. Икенчедән Анастасия тагын берничә яңа композиция яздырып йөри. 1 февральгә үз туган көненә өлгертергә ди башыга. Без Анастасия Макаровага иҗади уңышлар телибез. Хәзер үк Татарстан җырына төшерелгән клибын карыйбыз. Şiitelerinin şiite tesleri, şiilerinin tatlı izleri, emsindir Tek yüreğe kirek şırlarım, keng edilen orman kırlarım, bulsun gına, bulsun gına. Tatarstan, Tatarlı, Mehmet'te, Sinden olan, Vatanı tanrı hamalam, Sinde yaşayım, sinde yanam, Sinde yaşayım, sinde yanam.
Хит-парадны спорт сөюче гаилә Айгөл белән Илмир Зиянгировлар дәвам итә. Җырчыларның олы уллары Әмир хоккеист. Бер көндә калдырмый тренировкаларга йөри. Төрле ярышларда катнаша икән. Улыбыз бу хоккей гел плюслардан гына тора ди. Килешмәй булмый. Уен курыкмаска, кыю булырга өйрәтә. Хоккей чын иратлар тәрбияли ди Зиянгировлар. Улларына карап җырчылар үзләре дә шугалыкка тартыла булып чыкты. Бик еш олысы кешесе тимрәякта шуарга чыгалар икән. Naz bulur Akış kanatıda yuşa hatım Ak kavrayday hislerge dolup O kanatlı hislerim topuna Tiksin yüreğim aşkına Bəxtli yollar biz aşık canlar Ömrün boyuna yaratkına O kanatlı hislerim topuna Tiksin yüreğim aşkına Bəxtli yollar biz aşık canlar Ömrün boyuna yaratkına Düze olmay hislerim taşuğa Məhəbbət taşqınday sibile İki yalqın birge dürlep yanıp İki yürek birge jilkine Ak kanatlı hislerim topuna Tiksin yüreğim aşkına Bəxtli yarlar bizi aşık canlar Ömrün boyuna yaratkına Ak kanatlı hislerim topuna Tiksin yüreğim aşkına Bəxtli yarlar bizi aşık canlar Ömrün boyuna yaratkına Күкләремдә парлы кышлар маңа Жаным тулы саф бәхет җыры Ике чишмә әйтерсең кушылып Җырлап аккан ишелә җыңа Ак канатлы хисләрем талпына Тисиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Ак канатлы хисләрем талпына Тисиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Чиратта тагын бер музыкаль гаилә Ризат белән Зинира Рамазановлар. Җырчыларның актив булулары, энергиялары ташып торганы әллә каян күренә. Сәхнәдә сикрә-сикрә биеп җырлыйлар. Бөтен музыкаль чараларда катнашырга өлгерәләр. Ә менә спорт белән ни кызык дуслыклары юк икән. Чаңгыда йөрергә дә, тимрәякта шуарга да яратмыйбыз. Безнең өчен иң шәп вариант ул тюбинг ташу. Бик таулардан җилдергә гаиләдә өчебез дә яратабыз ди җырчылар. Ризат белән Зинира турында сөйләдек. Әйдәгез, үзләренә күз салыйк.
ойнар идем дә, серләрен ачар идем. Кирпекләрең арасына ят күздән качар идем. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Сулышын өреп, минем утлы кочагыма да китерсең син дә өреп. Үбәр идем сине җаным, шашы татлы сөюдән. Бәхетле елмаюларың китмәсен дип йөзеңнән. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Шақлы, мәңгі ұнтылмаслық итіп, біз бірге болған шағына. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Серләремне, сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Әйдәгез дуслашык, безгә социаль шелтәрләрдә кушылырга өлгердегез мәле? Instagram, ВКонтакте, YouTube'да TMTV каналын табыгыз. Биредә соңгы яңалыклар, тапшыруларның архивлары һәм башка бик күп эксклюзив мәгълүмат. Күрми, белми калмагыз. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга чираттагы җырны куеп җибәрәбез. Каршалыгыз 4нче урында Зиннур белән Альбина Кармышева. Туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр ташлап йортымны, читкә киткән бер юлаучы.
Тик мен кат кит кире борылсам, кайтыр урының булсашы. Тик мен кат кит кире борылсам, кайтыр урының булсашы. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр юлларны ташлап, кире кайткан бер сабыйман. Юлда төннәемдә көнне, нигәдер һаман саныйман. Юлда төнне өемдә көнне, нигәдер һаман саныйман. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Яшь җырчы Елена Тимираякка мөкиббән. Айга бер-ике тапкыр дуслары белән шугалакта күрешә. Хәтта берничә җиңел генә трюк та ясый белә икән. Тик Елена белән шугалак арасында гел җылы мөнәсәбәтләр генә булып тормаган. 8нче сыйныфта укыганда бозда кулымны сындырдым. 2 ай буе гипс белән йөрү бик авыр булды. Күңелгә курку хисе дә кирип ялады, әмма мин үземне җиңеп, кабат Тимираякка баса алдым ди җырчы. Еленага без афәрин дибез һәм клибын карыйбыз. Elle est sudda, elle est royale.
Çeşmelerge jırlıyım koşulup Muhabbetin turanda Çeşmelerge jırlıyım koşulup Muhabbetin turanda Bu атнада хит парадының көмешін Шулпан Ахмеджановаға тапшырабыз. Жыршы мәртәбәле икенче урынга лайык булды. Шулпан әлләни кышка активлык яратучылардан түгел. Кәефе һәм яхшы компания булса, чаңгыда шуып кайта ала. Моннан артыгын кирәксенми дә, кызыксынмый да икән. Шулпан Ахмеджанова экраннарда әти, әни исемле җырын башкара. Şuda Mine mışın şiksiz sur şatlıq Nurla qaraş kengəş aqıl sözü Күңел үшін өзі bir saflıq Әтияни назын тыйып яшәу Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Uzun ömür сәләмәтлек телим Кәмілі булсын һәр бер көннегез Күмелмәсен еллар авазына Шәшәк атсын тормыш гөлегез Әти-әни назын тыйып яшәу Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Гүрләп, яшик әлі жырлап Урын түрдән күңел түрендә Әлі дә ярай, сіз бар дейіп һәр шақ Қабатлымын менә бүгінді Әти-әни назын тыйып яшәу Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Әти-әни назын тыйып яшәу Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Хөрмәтімнің шексіз олысы
Татарстан Татарлар бақытымды сенден алам Ақ балатлы хислерім толпына Тисіңа йөрәгем ашқына Бәхетле ярлар біз ғашық жандар Өмірің бойына ярасына Серлерімді Стейлерді аларға Бірні түгелі көзелеріңе Ғашық тілін алғарға Кері қайтам юқсынып хаман Міңді бірге қабат башлап Ник мәхәббәт азаплайсың Санап мине тыққанға Әтиәнни назын тыйып яшәү Бәхетімнің зурдан зурысы Кыш турында сөйләшә беренче урынга да менеп җиткәнбез. Бу атнаның абсолют лидеры Зәринә Асылкаева. Зәринәнең хоббилары турында инде бер сөйләгән идек. Кыз үлеп бетеп хоккейга гашык. Бер генә көндә яраткан командасының уеннарын калдырмый икән. Шулай җырчы профессиональ рәвештә чаңгыда йөрергә өйрәнә. Ә якын дуслары белән җыелганда Зәринә Асылкаева тюбинг ташуарга ярата икән. Җәгеләре шау-шашкәдә Кара нинди матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы җәйләрдә Риза ялган мәхәббәтне Җырлар итеп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Таң белән бергә уянып, йөрәк шаулы балында, иңдә татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагын да. Яшел чаклы үләннәрдә калсын безнең эзебез, тик бергә бәхетле дигән шуңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә елмаеркәм көлгәнә бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Син генә, син генә, син генә елмаеркәм көлгәнә бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Дуслар, шуның белән бу атнага саубуллашып торырбыз. Сез музыкаль каймак хит-парадын карадыгыз. Экраннар каршында мин Ләйсән Гимаева булдым. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.